Камал театрының YouTube каналы Татарстан театрлары арасында иң популяр канал. Безне бөтен дөньяда карыйлар. Иң популяр видео легендар Әлдермештән Әлмәндәр спектакль язмасы. Без инде күптән архив спектакльләр безнең видео язмаларын каналга урнаштырабыз. Хәзерге вакытта Алтын коллекция плейлистында 35 спектакль урын алган. Шулай ук каналның популяр плейлистлары арасында әле проекты да бар. Ул проектта Татарстанның күренекле җәмәгать эшлекләре белән татар мәдәнияте турында сөйләшәбез. Әңгәмәдәшләр арасында мин Тимер Шәймиев, Салават Фаткетдинов, Нурбәк Батулла һәм башкалар. Проектның миссиясе татар сәнгатен популярлаштыру. Атна сайын уздырыла торган онлайн трансляцияларда артистларыбыз белән әңгәмәләр уздырабыз. Шулай ук татар театрының күренекле шәхесләре турында сөйлибез. Россиядагы иң борынгы милли театрларның берсе булган Камал театры вакыйгаларыннан хәбәрдар булу өчен безнең каналга язылыгыз.